Dostlar barınızға da hayırlı günler. Hayırlı günler, hayırlı irteler, hayırlı kişiler başlasın. Mine bugün bizden Rifat abinin ulug uzur bayramı, 35 yaşı tuğan günü Rifat abi. Sana uzun ömür, бақыт и самый главный исәнлек. Исәнлек булгач, барысы да була. Бик зур рәхмәт сиңа. Менә шушындый кешеләр белән безгә булышты. Бик зур рәхмәт. Рифат абый хөрмәтем бик зур. Менә бөтен подписчиклар Исән булып, сәламәт булып, яңадан кушылышулар. Менә монда сводагы җегетләр дә карыйдыр бу видеоны, то есть минем подписчиклар да бар. Аларда сезгә исән сау булып, сәламәт булып йөреп кайтып, бергә мотор иттереп, уйнап, биеп, җырлап яшәргә. Бик зур рәхмәт. Рифат абый туган көн белән.